Тизден Керим Тинчурин театрында Айдар Жаббаров куелышында Эни килди спектаклі сахналаштырылы. Шул хакта Гүлназ Наматова белән әңгәмә. Эни килди спектаклендә кайсы рольне уйныйсыз? Мен монда Энинең, ананың төпчек түгел инде 9-нчы баласын уйныйм. Үзбәкстаннан кайтып, ул Эни авырга чыкна, авыруын белеп кенә кайта. Мен монда эпизодик роль шул ананың авыруын ишетеп, шул көнне үк түгел инде, шул вакытта кайтып та җитә ул. Бик ничек дип әйтим соң аны, деловая дип әйтим соң инде, гел тыгыз, эше тыгыз инде аның гаиләсен дә балаларын да калдырып, менә 3 көнгә, эштән 3 көнгә җибәрәләр. Әнинең хәлен белергә дип кайта. Менә хәзер сез аның кем икәнен сөйләдегез, шы персонажга нинди сыйфатлар хас? Үземнеңме? Әйе. Мин дә тегендә чабам, монда чабам, үзем дә шундый гел эштә. Менә шул сыйфатым белән аннары җылак инде ул, мин үземне бәлкем белмим, аның кадәр үк җылак дип әйтмәсем. Эштә, шул ягы белән, шул сыйфатым белән охшаган. Менә сез әйттегез, мин алай елак түгел дип, димәк сезгә күбрәк еларга өйрәнергә кирәк. Өйрәнәс түгел инде, юк инде. Аны без инде җыларга инде. Хәзер алда кушкына дигәндәй. Менә минем киләсем килмәсә, мәсәлән, килергә кирәк икән инде. Киләм инде, нишләтим? Мин аны бу сыйфатларны, бу ниләрне генә эшли алам. Нинди рольне уйнар идегез та? Шушы спектакльдә Әйе. энергичный миңа теге характерыма да хас килгән Соимә образы, мәсәлән, олы абысының хатыны Шиңгәс бит инде. Бәлкем Әнне дә уйнарга насыйп булыр. Амин. Инде. Эни килди спектакленә ничә ай яки атна алдан сез әзерләнәсез? Без инде бу спектакльгә булай ноябрь башыннан утырган идек. Безнең застольный теге өстәл арка периоды бик күп булды, бик озак булды. Без һәрбер персонажны җентекләп өйрәндек, ни өчен шулай эшли ул, нигә Әни нигә килеп чыга монда, ничек шулай килергә була. Барысын да нык анализладык. Казан егетләре чыгуга, без икенче көнне менә Иң кызыклы сорау инде ул, башка спектакльләрдә рольне уйныйлар, персонаж сценада, аннары ул кайда кирип китә. Һәм шунда, мәсәлән, 5-10 минут тора. Сез шул вакытта ничисез? Ошап аласызмы? Текст карап аласызмы? төрлесе була. Әгәр дә син көннәр буе репетициядә синең әле ашарга да вакытың булмый икән, син чыккач тизрәк капкалап алырга тырышасың, я? Ролеңне әле сүзләрен өйрәнеп бетермәгән булсаң, ролеңне карыйсың инде. Төрле чак була. Очракта импровизация дигән әйбер. Импровизация дигән, әйе, әле теге театрга килеп беренче көнне ролемне анда мине кеше урынына кертеләр, аңа юнлап репетиция булмады. Без Уфага чыгып киттек. Беренчесен уйнадым, икенче тапкыр уйнаганда белый лист дип әйтәбез без аны. Я тоттым шул мине, все, мине дальше аннары нәрсә сөйләгәнемне дә, нишләгәнемне дә менә юк инде ул, юк, минем 2 тапкыр булды шул гомеремдә. Минем шундый шул вакытта ни дип чыгып карасыларым килә, җир астына чыгып китәселәрем килә. Ярың әйбәт булса, партнерың сине тартып чыгара инде. Менә берсендә булды, анда партнер да булыша алмый, язмышы юллары. Шундый мощный бер шигырь Разиләниевнең. Менә шундый менә самый теге нинә кульминациясенә җиттем генә дигәндә, менә онытылды, китте ул минем. Мин аны баксам исә, аны тамашачы да беркем дә сизмәгән, аны беркем дә минем коллегаларым да, алар да ярдәм итә алмыйлар. Чөнки ул минем теге моно шигырем кебек инде ул. Аны мин генә, минем өчен инде ул шуга бик күп вакыт узган кебек булды, ул шундый берничә секунд. Мин моны тиз генә, менә анда инде уже мин инде бераз шомарган, ничә еллар эшләгән, анда инде мин шигырьне үземчә рифмалаштырып, шулай итеп чыгып китеп, шулай укып бетердем мин аны. Әйдәгез хәзер Эни килди спектаклен 3 сүз белән генә тасвирлыйк. Әниләребезне саклыйк. Әниләребезнең бәхиллеген